Шагыйрь Хайретдин Мүҗәй 1901 елның 26 мартында Башкортстанның Туймазы районы Түрекмән авылында туа. Бөек Ватан сугышының беренче көннәреннән үк алгы сызыкка баса. 789 полк командиры буларак полковник дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. 1942 елда Харьков янында дошман боҗрасында калып яралана һәм пленга эләгә. Совет хәрби әсирләренең Мюнхендагы лагерында, анда 1200 әсир була. ВСВ Братское сотрудничество военнопленных яшерен оешмасы белән җитәкчелек итә. Яшерен оешма фаш ителгәннән соң аны Дахау төрмәсенә күчерәләр. Хайретдин Мүҗәй 1944 елның 4 сентябрендә 92 совет патриоты белән бергә Дахау төрмәсендә фашистлар тарафыннан җәзалап үтерелә. Һәлак булган урыны Германия Дахау концлагеры. Ташкент урамнарын беләм әле, канаулы да алар, сулы да, читләренә үскән тирәкләре, шундый төзләр, шундый сулулар, бер әйләнеп чыккач, тагын да әйләнәсе килә яннарын, бедрә башындагы кошчыкларның тыңлыйсы да килә сайравын. Гөлстандай матур илемне, сылу кызда сөйгән җиремне, мәсхәрәләү өчен таптарга дошман кузгалганын белдем мин. Йөрәктә ант янды ут кебек, ашу ташты, ташкан су кебек, үч алырга диеп дошманнан мин каршына чыктым юл бүлеп. Җирдә үскән һәрбер гөл өчен, басып йөргән изге җир өчен, кайнар тиргә батып көрәштем, сөйгән анам кебек ил өчен. Кызганмадым кайнар канымны, кызганмадым йөрәк җанымны. Дошман җиңдем дигән чакта да мин үзем гөл өскә атылдым. Мин йөрәктә антны сакладым, антым белән илне якладым. Илем өчен булган көрәштән дә бөегрәк нәрсә тапмадым.